Сәлам, егетләр! Сәлам! Ай, егетләр, сәлам! Ә син беләсеңме, син шундый, шундый көчле. Син шуны белә идеңме? Хәтта көненә дистәләгән кызларны кулыңда йөртә аласың. Син шундый оялчан, ләкин бу сиңа шундый килешә. Син шундый булган, өлгермәгән җирең юк. Кибеткә дә өлгерәсең, фитнес-клубларга да өлгерәсең. Без синең белән шундый еш сөйләшеп торабыз. Әгәр дә инде үзем шалтыратсам. Ә син беләсеңме, елмайганда шулкадәр бала чагага ошагансың. Һәм елмаймаганда да. Бүген, дустым, синең көнең, шуңа күрә ял ит. Э, син нинди генә булуыңа карамастан, бүген без сине ял иттерергә булдык. Син әзер икән, без әзер. Җиң сызганабыз һәм эшкә керешәбез. Эфирда Яшьләр тукталышы. Сәлам! Татарстан башкаласында яшәүчеләр Россиянең чаңгы юллары 2011 чарасында җиденче мәртәбә старт алды. Быел Бөтенроссия массакүләм чаңгы ярышларында 22 меңгә якын казанлы катнашты, ә Татарстан буйлап 140 меңгә якын. Поздравляю всех, кто нашел в себе силы и вышел на встречу хорошему настроению, здоровью и просто возможностью единения со своими коллегами и друзьями. Мәйданда үзенчәлекле бәйрәм рухы. Салкын һава торышы беркемне дә куркытмый, ә киресенчә, дәрт һәм көч өсти. Биредә яшьләр бихисап. Бу, әлбәттә, алдагы Универсиада уеннарына яхшы әзерлек. Бу бәйрәм Универсиада алдыннан бик кирәкле дип уйлыйм, чөнки яшьләрне спортка өйрәтү һәм аны аңа карата яңа караш уяту ул дөрес булырга тиеш. Яшьләр өчен шушы бәйрәмнең әһәмияте, мин уйлыйм, сәламәт яшәү рәвешен алып баруда дип уйлыйм. Яшьләрне, яшьләрне өндәргә кирәк. Һәрвакыт шундый мероприятиеләр булып торсын иде. Вип-стартта Татарстанның төрле ведомстволарыннан катнаштылар. Алар символик мәгънәгә ия булган 2013 метр араны уздылар. Һәм беренче булып республиканың ЮХИДИ башлыгы Рифкать Миңнеханов килде. Чараның максаты, гомумән, кешенең тормыш девизы булырга тиеш, ди ул. Шулай ук чараны да, мәйданын да киңәйтергә кирәк дигән фикер җиткерде. Рәхәт дип әйтергә кирәк инде, шулай бит инде. Чагыда инде күптән йөрде, шуның өчен менә чыгабыз, йөрибез. Мондай э, ярышлар үткәрергә кирәк, бигрәк тә балалар өчен. Но урын әзрәк, яшьләрәк. Кеше күбрәк э, катнашырга тиеш. 17 яшькә хәтле булган егет-кызлар 5 километр араны үтсә, 17 яшьтән узганнарга 10 километр юлны үтергә каралган. Кеше күплеге беркемне дә куркытмады. Олысы да, яше дә финишка омтыла. Ә менә Валерьян әфәнде спортка яшьтән гашыйк һәм шуңа да яшь егет-кызларга беренчелекне бирергә ашыкмый. Үз көчемә ышанам һәм сынатмыйм әле, ди. Яшьләр белән көрәшү авыр түгел, чөнки мин тәмәке тартмыйм. Ну, аракы эчү тоже бик чамалы гына. Күп яшьләрне узып китәм менә йөгергән вакытта җәй көннәрендә. Просто үземне сәламәт, энергияле хис итәм. Яшьләргә буш вакытында һәрвакыт нинди дә булса үзен физик көч сарыф итәргә энергия, ул мускул үсүенә, шулай ук үзенең бөтен организм эшчәнлегенә зур ярдәм итә. Зуррак урында кирәк, бу хәтле халык сыймый, күбрәк урын кирәк. Безнең шәһәребез кырыйларында урманнары бик күп. Шунда оештырырга кирәк, халык с удовольствием бара, с удовольствием йөри. Бу бит безнең сәламәтлегебез, бу безнең илебез, бу безнең яшьләребезнең будущелары. Миңа бу бәйрәм бик ошый. Бүген инде чаңгы бәйрәме дип әйтсәк була инде, әйме? Мин бик шат. Минем бүген туган көнем. Менә шуңа күрә миңа бу бәйрәм бик ошый, мин бик шат. Салкын булуга карамастан, авыр булмадымы шуырга? Авыр түгел, бик күңелле булды. Татарстанлыларның мондый актив, сәламәт яшәү рәвешен күзәтеп, алдагы Универсиадага без физик яктан гына түгел, ә рухи яктан да әзер диергә хаклы. Зөлфият, Зөлфият, карале. Ә сине шушы бәйрәм белән котларга буламы? 23 февраль белән. Әйе, әйе. Ник алай дип сорыйсызлар? Ник син бит армиядә хезмәт итмәдең? Эх, кызлар. Хатын-кызлар, беләсезме, менә хезмәт иткәннән, итмәгәннән тормый ул. Хезмәт, хезмәт итмәгән егетләр, алар э, иң элиталы хәрбиләргә керә. Беләсезме ни өчен? Чөнки алар иң яхшы шпионнар. Алар төрле качу серләрен беләләр. Алар э, күренмичә йөри алалар. Алар төрле сәбәпләр табып, э, теләсә нинди әйбердән кача алалар. Шуңа күрә хезмәт итмәгәннәр, алар чын мәгънәсендә хәрбиләр һәм аларны э, чын мәгънәсендә котларга мөмкин. Чөнки алар элиталы хәрбиләр. Алай икән, барыгызны да бәйрәм белән! Әйдә, киттек, киттек! Батырлык айлыгы кысаларында Эчке эшләр министрлыгы үз эшчәнлеген дәвам итә. Аларның чираттагы яшь кунаклары Вахит районының 13 мәктәп укучылары. Безнең 15 февральдән Батырлык атналыгы дигән акция башланды. Әлеге чараларны үткәрү, миңа калса, балалар өчен, яшүсмерләр өчен бик тә кирәкле әйбер. Аларны җинаять кылмаска, тискәре гамәлләргә ияләшмәскә, андый юлга басмаска чакырабыз. Икътисадый җинаятьләргә каршы көрәш идарәсенең яңа музее ниһаять беренче кунакларын кабул итте. Очрашуда идарәнең тарихы искә алынды. Элек нинди җиһазлар белән кулланылганы күрсәтелде. Хисаплау машинасы, арифмометрның эшләү принциплары да аңлатылды. Яшь буын вәкилләренә бүгенге калькулятор, компьютер урынына әлеге приборлар белән эшләп карарга да тәкъдим ителде. Эти встречи у нас проходят в рамках Дня мужества, это посвящен 23 Әлеге очрашуларны без 23 февральгә багышлап үткәрәбез. Шушы төр чаралар безнең елга бер-ике тапкыр гына түгел, һәрдаим үткәрелеп тора. Безгә укучы балалар да, студентлар да еш килә. Ялган акча чыгару проблемасына аерым игътибар бирелде. Проблема фальшмонетчиков, она постоянная у нас. Это одна, одно из самых... Фальсификацияләү, ялган акча, документлар ясау бүгенге көндә иң төп проблемаларның берсе. Безнең бу афәт белән эшләүгә күп көч сарыф ителә. Яхшы нәтиҗәләре дә инде күренә. Чын купюрны ялган купюрдан ничек аерырга соң? Укучылар нәкъ шушы сорауга җавап тапты. Мәсәлән, чын купюрдагы штрих линиясе тотып карауга ук сизелергә тиеш, ә ялган акчада ул сизелми. Шулай ук чын купюрны суга тыгып чылатсаң да, аның рәсеме бозылмавы ачыкланды. Укучылар әлеге шартлар белән бик кызыксынып танышты. Кулларына ялган акча килеп кергән очракта да алар хәзер ни эшләргә икәнен беләләр. Покажу родителям, учителям. Ялган акча тапсам, мин аны иң беренче чиратта әти-әниемә яки укытучыма күрсәтәм. Ә урамда тапкан очрак булса, аны шулай ук, башта качырып, соңыннан өлкәннәргә күрсәтү зарур. Если попадется там купюры э, фальшивые, нужно Ялган акча тапкан очракта, аның белән берничек тә кибеткә барып кулланырга ярамый, чөнки әлеге очракта сине үзеңне дә җаваплылыкка тартырга мөмкиннәр. Музейда бөтен экспонатлар да нәкъ шушылар турында сөйли. Әгәр дә җинаять кыласың икән, сине нинди хөкем көтә, нинди җәза көтә. Балаларның күңеленә боларны сөйләү генә түгел, күрсәтеп Күрсәтү тагы да хәтерләрендә калачак. Алар бит үзләре генә белеп калмый, башка иптәшләренә дә, башка дусларына да сөйли. Әлеге киңәшләр яшүсмер балалар өчен генә түгел, өлкән буын вәкилләре өчен дә бик файдалы. Сак булыгыз, ялган акча ясаучылар кармагына эләкмәгез! Дустым, бүген без сиңа гел дөресен генә сөйләргә булдык. Ә син беләсеңме, нәрсә ул профессиональлек? Менә 25 градуслы салкында агызы каткан килеш елмаеп тору. Кешеләр ял иткәндә эшләү һәм башкалар, һәм башкалар барлык серләрне дә ачып бетермик инде. Ә беләсеңме ул нәрсә ул яшь тынбыда эшләү? Ул салкынга да, җәйгә дә, яңгырга да карамыйча барысыннан да тәм таба белү. Һәм рәхәтләнеп эшләгән вакытта ял итү. Ә төгәлрәк беләсең килә икән, киләсе сюжетыбызны кара. Яхшы эшли белүчеләр әйбәт ял итә дә белә дип әйтәләр. Шуны дәлилләргә Яшь ТНВ тулы составта кабат кышкы Сабантуйга чыкты. Сәбәпләр җитәрлек. Бүген биредә 23 февраль бәйрәме дә, кышны озату да, дуслар җыены да. Бу юлы без текә тауларны үзебезгә буйсындырырга булдык. Мәркәзебездән 35 километр ераклыкта урнашкан чаңгы шуу комплексына юл тоттык. Команда булып эшләүче яшьләр ял итергә дә күмәкләшеп чыга. Шуңа бүген син тапшыруны әзерләүче, ләкин кадрга кермәгән иҗат төркеме белән дә танышырсың. О, Равилә апа, менә әйтегез әле, безнең менә шулай җыелып чыгулар табигатькә, ул инде традициягә кереп китте, әйме? Яшь ТНВ яхшы эшли дә белә, яхшы ял итә дә белә. Яхшы ял итүнең серләрен дусларыбызга да ачыгыз әле. Яхшы эшли белсәң, әлбәттә, яхшы ял да итә беләсең инде. Менә Яшь ТНВ каналында э, һәрбер тапшыруда да без сәламәт яшәү образын чагылдырырга тырышабыз. Ә безнең Яшь ТНВ каналында да ул сүздә генә калмый. Яшь ТНВ каналында эшләүчеләр без һәрвакыттагыча кыш көне дә һәм җәй көне дә Сабантуйлар ясыйбыз һәм бу безнең э, иҗат коллективын тагын да дус яшәргә һәм әлбәттә, яхшы тапшыруларга этәрә. Шуңа күрә, дуслар, сезгә дә киңәшем шул, сез сәламәт яшәү образын беренче планга куйсагыз, сезнең эшләрегез дә әйбәт булыр һәм яшәвегез дә әйбәт булыр, тормышлар әйбәт булыр, укуларыгызда да уңышлар телисе килә һәм, әлбәттә, сәламәт булыгыз, сәламәт булыйк, Луиза, сәламәт булыгыз. Сабан туебызны без тау шуудан башлап җибәрдек. Салам тутырылган капчыкларны искә төшерә-төшерә күңел ача бирдек. Яшь ТНВ белән ял иткән ял, кая гына барсак та, кайда гына ял итсәк тә, барысы да күңелле, барысы да шәп. Монсысы, мөгаен, менә шушы тавы белән истә калыр инде. Әзрәк кенә тавы да текәрәк булса, тагы да яхшырак булыр иде. Ә инде арабызда иң кыюлары тау чаңгысына басты. Аллага шөкер, барлык сөякләребез урынында. Белүчеләр белмәүчеләргә инструкция бирә-бирә, чаңгыда да шуырга өйрәнеп кайттык. На сегодняшний день, как все знают, молодежь у нас очень активная. Яшьләр хәзер бик актив, шунлыктан экстремаль спорт төрләрен күбрәк үз итәләр. Безнең комплекста моның өчен барлык шартлар да тудырылган. Экстрим яратучылар да, пассив ял яратучылар да монда кышның бөтен ямен тоя алалар. Адреналинны тормышта да артыгы белән алучылар махсус урындыклы кечкенә чаңгыларда шуды. Яхшы ялның серләрен күчтәнәч геройларыннан сорыйк. Ак тәпи безнең белән әле беренче тапкыр гына ял итә. Менә былтыр без аны алмаган идек. Ул әзрәк үпкәләгән иде. Ә быел инде ул шундый рәхәтләнеп, шундый позитив булып кайта, әйеме? Луиза, беләсеңме, менә шушы телевидение өчен без инде эт белән мәченең дуслыгын күрсәтергә тиеш. Менә шул аптырата мине. Чистый туйдым. Эт белән мәче бит инде ул дус булып яшәми. Бөтенесенә шаккатсыннар әле. Нишләп болар дус икән дип. Ни өчен без дус? Чөнки без бергәләшеп бәйрәм итәбез. Рәхәтләнеп, шулай бит? Белмим, белмим. Быел да март аенда югалып йөрсәң, дуслыгыбыз бетә. Аңладыңмы? Вау! Югалмыйм, югалмыйм. Синең белән хатлар укырбыз, ярыймы? Балалар янына барырбыз. Тапшыруны әзерләүче һәм кадрга кермәгән кешеләр дә бар телевидениедә. Менә, мәсәлән, Равил. Равил ул тапшыруны видео буенча җыя. Телевидение теле белән әйткәндә, ул безнең монтажер. Э, сәлам, мин бик мин бик шат эшләргә шул коллективда. Бездә бик э, дружный коллектив һәм чибәр кызлар. Мин яратам алар белән эшләргә һәм ял итәргә. Рәхмәт. Рәхмәт, Равил. Барлык тискәре эмоцияләрне биредә калдырып, Яшь ТНВ юлга кузгала. Яхшы ниятләр, аек акыл, күтәренке кәеф белән кабат эшкә тотыныр өчен. Фәкать синең өчен. Син әзерме, Луиза? Мин әзер, ә син? 100% әзер. Эфирда яшьләр тукталышы. Егет булса, мут булсын, ике күзе ут булсын. Егет булып җебегән булса, бар булганчы юк булсын. Нәкъ менә әлеге сүзләр белән башлап җибәрде тапшыруны Зөлфәт Луиза. Һәм бу бер дә юкка түгел. Менә-менә Ватанны саклаучылар көне җитә. Син минеке, мин синеке тапшыру катнашучылары да алар үзләре. Россия Эчке эшләр министрлыгының Казан юридик институтында белем алучы егетләр Хәйдәр, Фәнис, Артур Гүзәлнең йөрәген яуларга тырышачак. Ә моның өчен көчле булу гына җитми, җитезлек, осталык һәм юмор хисе дә булырга тиеш. Шундый э, ситуацияне күз алдыңа китер. Сез парк буйлап барасыз егетең белән һәм э, кинәт егетең күп э, әйтмичә югалып китә, синнән китә. Синең реакция, башыңа беренче килгән уй. Шаярып көлеп, без беренче конкурска килеп җиттек. Бирелгән бирем буенча егетләр башта төймә тагарга, аннары бәрәңге әрчергә тиешләр. Кем беренче башкарып чыга, шул җиңә дә инде. Әй тырыштылар, әй тырыштылар, кызлардан да уздырып җибәрделәр. Димәк, беренче итеп безнең Фәнис бу сынауны үтәде. Егетләр, сезне өйдә үзегезне генә калдырып була икән, югалып калмаячаксыз. Фәнис исәбенә бер очко. Киттек алга таба. Монда инде егетләрнең төгәллеген тикшердек. Кулга чын утлы корал тотып, безнең батырларыбыз мишеньга атты. Әгәр дә менә моны э, без дошман дип алсак, берәү уртада бар, тегендә икәү хәтта, тегендә болар исән калмады инде берсе дә. Егетләрне төгәллеккә, уңганлыкка сынадык, инде никадәр көчле булуларын тикшерәсе калды. Һәр кызның да бит хыялы, үзе янында батыр егет күрү. Менә егетләр дә көрәштә үзләрен күрсәтте. Кара, менә сиңа барыбер дә тапшыру ахырында сайлау ясарга туры киләчәк, әмма бер егетне сайлаячаксың, икесен мин үзем белән алып китәчәкмен. Без риза. Сез ризамы? Конкурслар кыен тоелса да, егетләр бик җиңел һәм оста башкарып чыктылар. Ә сюрпризларга килгәндә, һәммәсе дә кабатланмас иде. Ирексездән мин дә Гүзәлгә карап ак көнләшү белән көнләштем. Менә бит чын ир-егетләр көчле генә түгел, романтик та була белә. Мондый егетләр кулына үз гомереңне курыкмый тапшырсаң да була. Тау итәге томан сарган чакта Җыр яңарса кичке тынлыкта Таулар аша юллар узган чакта Сагынучың барын онытма Иңнәреңә ялгыз күтәрмәстәй Авырлыклар килсә тормышта Янәшәңә басып иген куяр Якын дустың барын онытма Янәшәңә басып иген куяр Якын дустың барын онытма Май кояшы җылы нурын коеп Чәчләреңнән сөйгән минутта Ерактан да сине якын тоеп Яратучың барын онытма Иңнәреңә ялгыз күтәрмәстәй Авырлыклар төшсә тормышта Янәшәңә басып иген куяр Якын дустың барын онытма Янәшәңә басып иген куяр Якын дустың барын онытма Тау итәген томан сарган чакта Җыр яңарса кичке тынлыкта Таулар аша юллар узган чакта Сагынучың барын онытма Иңнәреңә ялгыз күтәрмәстәй Авырлыклар төшсә тормышта Янәшәңә басып иген куяр Якын дустың барын онытма Янәшәңә басып иген куяр Якын дустың барын онытма. Үзгәрмәстәй. Авырлыклар төшсә тормышта, Янәшәңә басып иген куяр. Якын дустың барын онытма. Янәшәңә басып иген куяр. Якын дустың барын онытма. Якын дустың барын онытма. Якын дустың барын онытма. Венера, ничек ничек ошадымы сиңа минем белән? Беләсең, миңа шундый нык, шундый нык ошады, менә шундый ошады. Тик менә нәрсәдер җитми, нәрсәдер җитми. Нәрсә җитми микән сиңа? Бәлки, бәлки алмаз Чынында да җитмидер. Әйтсәң нәрсәдер җитми. Бәлки чыннан да шулайдыр. Венера, хәзер сиңа бер дә алмаз үпкәләтергә ярамый. Чөнки Мин гомумән аны үпкәләтергә яратмыйм. Чөнки миңа да менә алмаз җитеп бетмәде синең янда. Шуңа күрә Алмаз, әгәр дә син хәзерге вакытта телевизор экраннары каршында утырасың икән, сиңа кайнар сәлам. Мин бик тырыштым сиңа ошасын дип. Алмаз, сине киләсе очрашуларда нәкъ менә минем урында көтеп калабыз, яме? Минемчә, без инде Алмаз турында бик күп сөйләштек. Алмаз минемчә болай да канәгатьтер. Шуңа күрә әйдә, әйдә әле безнең тапшыруны караучы егетләргә дә бер-ике сүз әйтик, Луиза. Егетләр, елга бер тапкыр без сезнең урынга эшләргә әзер. Ә инде елның 364 көнен сез ничек тә булса безнең күңелне күрергә тырышыгыз һәм безне сакларга тырышыгыз. Ярты сәгать дәвамында сезнең күңелне күтәрергә тырышучылар без идек. Луиза һәм Венера. Киләсе очрашуларга кадәр сау бул. Сау бул, тагын бер кат бәйрәм белән сине.